Сыр түгел 25 ел içinde мәдәният үзәгенә кызыклы да шул ук вакытта шактый катлаулы да иҗат юлы узарга туры килә. Бина булу бер нәрсә, аны тулы куәтенә эшләтеп җибәрү зур тырышлык һәм үҗәтлек сорый торган эш. Идәннәрдә капкара әшәке, салкын, бернинди инструмент юк, бернинди әйберебез юк. Ни генә әйтсәң дә буш бер здание бирелде, без аңа да шатландык. Чөнки бүтән өлкәләрдә мондый здание бирелмәде. Әлбәттә, шул елларда әле яңа гына ачылган мәдәният үзәгенә татар телен камил белүче, милли сәнгатьне яратучы яшь белгечләр табуда зур проблема була. Бүген инде шул чырларда эшләгән егет-кызларның байтагы зур сәхнәләрдә чыгыш ясый, иҗат коллективлары белән җитәкчелек итә. Идәге шикелле җырлап, биеп, бик күңелле тора идек, эшли идек, бәйрәмнәрне үткәрә идек. Барыбыз да бергә җыелышып, автобуска утырып, ерак дигән Николаевский район, Павловский районнарга бара идек, Улаткага, анда инде кунып, рәхәтләнеп, концертлар куеп, халыкны килендереп кайта идек. Здесь был наш общий семейный дом. Работать было здесь очень прекрасно, и коллектив сюда с большим удовольствием ходил, потому что здесь все согрето солнцем. Заманында кем өчендер икенче йорт, кем өчендер зур сәхнәгә юл ачкан мәдәният үзәге бүген үзенең матур һәм күркәм залына кабат дусларын җыйды. Огромное слово благодарности этому коллективу, который по крупицам собрал самое лучшее, что есть в татарском народе. Я веду разговор уже о центре татарской культуры. Я с огромным удовольствием искренне поздравляю этот замечательный коллектив, вас всех, дорогие друзья. Өлкә башлыгы Сергей Морозов татар мәдәният үзәгендә еш була торган хөрмәтле кунакларның берсе. Ел дәвамында ул биредә 2 тапкыр һәр төрле чараларда катнаша. Мондагы мохит, өйдәге сыман, җылылык һәм күңелгә рәхәтлек бирә ди ул. Бу юлы да үзәк эшчәнлегенә зур бәя бирде губернатор һәм бүләк итеп, быел җәен ремонт ясар өчен 3 миллион 800 мең сумга сертификат тапшырды. Юбилей кичәсендә бүләкләр алучылар байтак булды. Мәдәният үзәге директоры Рамиля Сафинага ышаныч һәм игелеклелек өчен дигән күкрәк билгесе тапшырылса, өлкәнең халыклар дуслыгы йорты директоры Нурия Турковага халыклар дуслыгы медале бирелде. Не каждый регион может похвастаться тем, что у них есть отдельное стоящее здание, центр татарской культуры. Что такое сегодня для нас центр татарской культуры? Это возрождение и сохранение то, что нам оставили, той культуры, которую оставили нам предки. И сегодня я хочу сказать, Ульяновский регион, он, в общем-то, имеет вот такую счастливую особенность. На каждом мероприятии, какой бы он национальности не был, но присутствует губернатор Ульяновской области. Татарстан хөкүмәте бүләгедә бик саллы иде. Республика грантына үзәккә 500 мең сумга сәхнәгә, тәрәзә һәм ишекләргә яңа пәрдәләр тектерелгән, яңа концерт баяны алынган. Зур еллар мәдәният тармагында эшләүчеләргә Бөтендөнья татар конгрессының һәм мәдәният министрлыгының күкрәк билгеләрен тапшыру да республиканың читтә гомер итеп татар мәдәниятенә хезмәт итүчеләргә карата зур хөрмәтен күрсәтә. Хисләребез кайнар, сезне күрергә бик шатбыз һәм сезнең белән һәрберегезнең күзегезгә карап, биек татар телендә исәнләшәм. Менә бүген көндә зур күп милләтле Рәсәйдә яшәп, татар халкының үзенең Рәсәй дөньясында лаеклы урын алганын күрсәтү. Әгәр дә без татар буларак үзебезнең телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне, милли киемнәребезне, ризыкларыбызны үзебезнең балаларга, ханыкларга тапшыра алмасак, аны безнең өчен бер кеше дә эшләмәячәк. Дөрестән дә Ульяновск татар мәдәният үзәге өлкәдә генә түгел, ил күләмендә дә уникаль мәдәни проект. Биредә ширек гасыр дәвамында 22 кеше көн саен өлкә бюджеты хисабына татар сәнгатенә һәм мәдәниятенә хезмәт итә. Аларның хезмәт шигары да Тукай сүзләреннән алынган. Әйдә халыкка хезмәткә. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.